Чираттагы котлау хатыбыз көркәм хатын-кыз. Алтын юбилейын каршы алучы милләттәшебез Гөлфия Вилдан кызы Динушевага юллана. Үзенең якташын, туганын, дусларын алтын юбилее белән чын күңелдән Хабиевлар гаиләсе Наилә, Раил, Әлфия һәм Ильяс котлыйлар. Безнең якыныбыз ярты гасыр элек кичкенә генә Кирюшкино авылында дөньяга туа. Мәктәпне тәмамлап, медицина училищесына укырга керә. Үз мәхәббәтен Рөстәм Хайдаровичны очратып, кияүгә чыга һәм гаиләләре белән Нягань шәһәренә күчеп китәләр. Анда балалар поликлиникасында хезмәт юлын башлый. Бүгенге көнгә кадәр намуслы эшләп килә. Шул чорда 2 матур кызларын тәрбияләп үстерәләр. Әле менә 1 ел элек кенә әби-бабай булу бәхетенә дә ирештеләр. Көтеп алынган оныклары туды. Безгә кагылышлы исә аның хакында бары җылы сүзләр белән генә телгә алабыз. Элек таныш түгел булган шәһәргә күчеп килгән вакытта алар безгә нык ярдәм иттеләр. Авыр чакта да, шатлыкларда да яныбызда булдылар. Без аларга бик рәхмәтле. Безнең якыныбыз тормыш сөючән, актив, позитив энергиялы кеше. Балаларыбыз авырап китсә дә, без иң беренче киңәш артыннан анарга мөрәҗәгать итә идек. Ул киңәшендә вакытында кызганмыйча гел ярдәм итәргә ашыкты. Кадерлебез, кеше гомере артык озын түгел, кошлар гына озын гомерле. Авырмыйча, тазалыкта яшә, Ходай биргән шушы гомерне. Туганлыкны саклап яшик шулай, бер-беребезнең хәлен белешик. Шатлык килсә, бергә уртаклашик, борчуларны бергә бүлешик. Кадерле, олы йөрәкле, җылы күңелле кардәшебез. Синең юлларыңа шатлыклар яуса иде. Безнең өчен һәр чак шулай яшь булып калсаң иде. Котлы булсын синең юбилеең, көз аенда килгән күркәм бәйрәмең. Кабул ит син бездән шул бүләкне, изге теләкләрнең бәйләмен. Сиңа җәйге кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр теләп, Хабиевлар гаиләсе дип төгәлләнә әлеге котлау хаты. Ә инде аның дәвамы буларак тапшыруда матур җыр яңгырый, рәхәтләнеп тыңлагыз. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда ятылып. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомереңдә тик сиңа Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомереңдә тик сиңа гомернең яртысын үткәнсең. Калган
янгын